Нинди соң ул олы бәхет, 3 кыз анасы булу. Аларның шатлыкларына куанып дөнья тору. Рәхмәт сиңа, Хак Тәгалә, мине бәхетле иттең. Шөкер Алла, уртанчы да 45-ңә җиттең. Шундый юллар белән башлана Сызрын шәһәрендә яшәп килүче Гөлфия Сәйит кызы Абсаттаровага юлланган котлау сәламе. Бүгенге юбилей уңаеннан аны бар якыннары да котлап, җылы бәйрәм иртәсе оештырырга булганнар. Беренчеләрдән булып, Яңа Зимница авылыннан Газиз әнисе Расимә Усмановна язган. Икенче балабыз булып туган Гөлфиямә дә 45. Гомерләрнең шулай үтүе балаларның саннар алмашуы белән сиземләнә күрәсең. Татлы алмам бик көтеп алынган, яратылган бала һәм онук булып үсте. Мәктәпне тәмамлап, һөнәри белем алды. Олыгаеп үз тормышын кырды. Аның башыннан үткәннәре җитәрлек булды. Шуңа карамастан ул бер генә дә сынмый, сыгылмый, матур яши белә. Киявем Дамир белән татлы оныгым Дилярамны үстереп, инде студент буларак белем алырга ярдәм итәләр. Гөлфиямның кулларыннан килмәгән эше юк. Хатын-кызның уңганлыгы да, ир-атларның җитезлеге, булдыклыгы да анарда. Балам көндә иртә белән хәлләр белешеп, төннәрен ятканда тыныч йокылар тели. Мөмкинлеге чыккан саен кунакка кайтып ярдәм итәргә тырыша. Сөекле кызым, бүген мин сине беренче котлап, йөзләреңнән үбеп аласым килә. Син бит минем өчен әле һаманда шушы кичкенә кызым гына. Синдәйләр әти-әни хакын хаклап яшәүче балалар сирәктер. Мин сине бик яратам. Теләгем саулыкта, исәнлектә, тормыш иптәшең белән алга таба, парлы канат кагып, оныгым Дилярамның бәхетенә шатланып яшәсәң иде. Йөрәк парам, татлы балам, котлыйм бәйрәмең белән. Синең хакта искә алгач, һәр чак шатланып көләм. Яратылган хатын булдың, бигрәк газиз ана да. Җаннарымны өзеп торган син иң татлы бала да. Фәрештәләр сакласыннар сине йөргән елларда. Үз бәхетең белеп тор син, балам, синең кулларда. Кадерле Гөлфия Сәйитовна, матур юбилейгыз уңаеннан яраткан әниегез Әнвәр Нургалиев башкаруында Оҗмах шәшкәләре дип исемләнгән җырны яңгыратырга үтенде. Без аның соралуын үтибез. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Alkışlar balalarga. Ulu bulsa bay bulayır diyen burungular. Kız üstergen aşılardı Oҗmах kapkalar. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Yaşagırsız kuvanışta, isen sağ bulun. Tırsın idi turmuşығız, bәхетке tulы. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım.
Синең җаным бүген туган көнең, ә мин әле бигрәк еракта. Шуңа да ул күңел ымсый төсле, уйланам да әле шушы хакта. Бүген йөрәк давам, җан юлдашым, татлым, куяным, яраткан хатыным Гөлфия Сәйит кызы Абсаттарованың матур юбилее. Дип яза башлаганнар бу хатны тормыш иптәшегез Дамир Илгизович, кызыгыз Диляра, Яңа Мәстәк авылыннан кайнанагыз Мөнирә апа, Яршаллыдан кайнабыегыз Рамил, Мәскәүдән кайнапагыз Римма, барчасы да гаиләләре белән. Яраткан хатыным ул, минем хыялымда йөрткән хак тәгалә бүләгем. Без икебез дә башыбыздан җитәрлек авырлыклар үткәреп гомернең өлгереп килгән чагында кушылдык. Шуңа да җилбәзәк яшүсмерләр мәхәббәте дип хисләребезне атап булмый. Киресенчә, гаиләбез төпле акыл, чын сөю һәм хөрмәт белән бәйләнгән матур ояга әйләнде. Шушы олы бәхет эшендә без татлы кызыбыз Дилярабызны үстереп киләбез. Сөекле тормыш иптәшем, ул минем ышанычым да, таянычым, куанычым да. Өйдә булган бар хатын-кыз эшләрен дә ул җиренә җиткереп эшли ала. Пөхтәлеп булдырырга дисеңме, телеңне йотарлык тәмле ашлар пешерергә дисеңме, барысын да булдыра ул. Аның шикелле ягымлы, кешеләргә карата михербанлылар бүтән җир шарында да юктыр. Мин сине бик яратам алтыным, һәм юбилееңдә берне генә телим. Алда да бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп, матур яшигәле. Әникаем, яшәр өчен чишмәм, сулар өчен һавам, алга атлар өчен олы кешем син. Без әни белән кыз шикелле түгел, ә дус кызлар кебек аралашып яши алуыма, бар серләрем белән дә синең белән бүлешә алуыма мин бик шатланам. Рәхмәт сезгә, әткәй белән мине һәр вакыт аңлап, тыңлап, кирәк чакта кул сузып яшәвегезгә. Алла теләсә, мин дә үсеп җиткәч, сезнең йөзегезгә кызыллык китермәм. Хәлемнән килгәнчә шатландырып яшәрмен. Кадерле киленебез, без дә бүген сине матур юбилеең белән котлап бар булуыңа, улымны һәм абыебызны бәхетле итә алуыңа рәхмәт укыйбыз. Сирәк күрешүләребез ешрак булып, алда да аралашып яшәргә язсын. Теләгебез бер, саулык. Эшләгән бар мал-мөлкәтегез дә бары файдага гына булсын. Хатыным минем каршылый гүзәл гомер бәйрәмен. Кабул итеп алсын иде шушы теләк бәйләмен. Бу бәйләмгә әникаем салдык иң җылы теләк. Якыннарыңның җылысы булыр ул олы бүләк. Киленебез уңган куллы, бик ягымлы күңелле, Хак Тәгалә тик урынлы куйсын ни бар эшеңне. Яратабыз сине бәгърем барыбыз да бик каты. Сыклана сиңа бүген ул белгән ни бар яшь карты. 45 ул, чәчәк аткан, дөрләп торган мәл генә. Алда да син исән булып, бәхетле яшә генә. Хөрмәтле Гөлфия Сәйитовна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Хәзерге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Рәхим итеп тыңлагыз. Yazlarımның jırı
Син хыялларымның җилкәне. Башка кирәк түгел синең янда күңел. Шуны иркәм беләме? Миңа дигән бары син, миңа дигән яры син. Бәхетем шатлыгымда, әлдә син бар янымда. Миңа дигән бары син, миңа дигән яры син. Бәхетем шатлыгымда, әлдә син бар янымда. Сәйид белән Расимәнең икенче куанышы. Әти белән әниемнең шатлыгы, юанышы. 45-нче кыш айын ул быел каршы ала. Без бәхетле гаиләбездә үстек бит 3 кыз бала. Февральнең 21-ндә туган көне апамның. Бәйрәмен без чын күңелдән котларга килдек аның. Зиминчәдән Сызрынга җизнәбез алып кайткан. 19 ел буена ул никадәр таңнар аткан. Кыз урынына кызыгыз бар, менә дигән балагыз. Матур тормыш төзегәннәр, шул алтын кулларыгыз. Кызчыгыгыз диләрегез, яшәргә көч бирүче. Балалар бит һәр гаиләгә җылы сулыш өрүче. Килеп керсәк, ачык күңел, тәмле сыйларың пешкән. Эш пошмагың, бәлешең дә яңа табадан төшкән. Кулларыңнан гөлләр тама, бигрәк оста сөйлисең. Балам ул бик рәхәтләнеп, рәхәттә йөрсен дисең. Biz de 3 kız, 3 якта, 3 тормышны көтәбез. Бик еш кына җыелышып шулай бәйрәм итәбез. Гөлфиюшка, чын күңелдән котлыйбыз сине бергә. Насыйп булсын барчабызга сау-сәламәт йөрергә. Диләрәбез укуын да исән-сау тик бетерсен. Балакаегыз бары ул сезне бәхетле итсен. Дамир жизни белән икәү тигезлектә яшәгез. Хөрмәт белән тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез. Гөлфиюшка, тагын бер кат котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Сызрыннан опаң Наилә, Терешкадан сеңлең Галия теләкләре, бераз читтә торып торсын кыйммәтле бүләкләре. Апа сеңел мәхәббәте бер кайчан сүрелмәсен. Безнең туганлык җипләре бер Аллам өзелмәсен. Кыскасы, кем язганын аңлагансыңдыр дибез. Сөеклебез, без сине бик яратабыз һәм әлдә ярый син дөньяга тугансың дип шатланабыз. Иң изге теләкләр белән апаң Наилә, җизнәң Илдус, племянницаң Альмира, племяннигың Альберт, сеңелең Галия, киявең Илдар, племяннигың Илсаф, племянницаң Ясминочка. Бер туганым. Булсыннар дип, телизге теләген. Әткәйәнкәй сөйеп йөргән безгә, гомер дигән олы бүләген. Әткәйәнкәй сөйеп йөргән безгә, гомер дигән олы бүләген. Бер карында яшәү көче алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны урта Нурлар сибеп, син дә апам бергә көләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Бер карында яшәү көче алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итә.
Şu dünyalarda opa singil bulup yaşawe. Azizim dip sina kulımı suzam, kaderlim dip sinde deşeli. Azizim dip sina kulımı suzam, kaderlim